Бүгін көрінеклі композитор, пианист, СССР-нің халық артисті республикабызның Ғабдулла Тукай бүләгі лауреаты Рүстәм Мөхәммәд Хажи улы Яхинның туына 100 ел. Ул татар композиторлар мәктәбен үстерүгә зур өлеш керткән шәхес, фортепиано һәм скрипка өчен язган концерты иң зур күләмле әсәр, Татарстан гимны, 400-дән артык әсәр авторы. Бер гасырга якын тарихы булган Татарстан радиосының алтын фондында композиторның күп санлы симфоник, инструменталь әсәрләре, җырлары, романслары үз тавышы белән яздырылган. Тапшырулар да саклана. Авторның гаять күп кырлы музыкаль мирасын хәзерге буыннарга җиткерү максатында Татарстан радиосы бүгеннән Рөстәм Яхин иҗаты атналыгын игълан итте. Атна буена эфирда аның әсәрләре, иҗатына багышланган тапшырулар яңгырап торачак. Әлеге тапшыруларны Татарстан авазы интернет радиосыннан тыңлау мөмкинлеге дә бар.